Xayrlı gün Татарстан, xayrlı gün hürmetli televizor qaroşlar. Bugün 22 mart düşenbe. Min Elza Ahmedjanova һәм тапшырыбызның иҗат төркеме шушы минутта безнең белән булган тамашачыларга матур көн, күтәренке кәефләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган? Шул турыда алдагы минутта. Бүген халыкара су ресурслары көне. Көннең идеясе беренче тапкыр 1992 елда Рио-де-Жанейрода узган конференцияда яңгырый. Җир шарының 70% су белән капланган булса да, 20 гасырда суның куллануы 6 тапкырга арту сәбәпле ресурсларга карата игътибарлы булырга кирәк икәнен онытмаска кирәк. 22 мартта Россиядә тагы бер су бәйрәме үткәрелә – Балтик диңгезе көне. Диңгезнең уртача тирәнлеге 51 метр, ә иң тирән урыны 470 метрга кадәр җитә. Балтик диңгезе Россия, Европа һәм Азия илләрен бәйләп торучы су юлы. Бүген 22 мартта такси йөртүчеләр һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. 1907 елда Лондон урамнарына махсус счетчиклар белән җайландырылган беренче машиналар чыга. Россиядә беренче такси машиналары шулай ук 1907 елда күренә башлыйлар. Бүген бөтен Россия балалар китап атнасы башланып китә. Планда кызыклы китап күргәзмәләре, балалар язучылар белән очрашулар, төрле викториналар булыр дип көтелә. Шараның үзенчәлекләре һәм әһәмияте турында без студиябызның кунаклары Люция Гыйлметдинова, Республика балалар китапханәсенең фәнни-методик бүлеге баш китапханәчесе һәм Айгөл Гәрәева китапханә хезмәткәре белән сөйләшербез. Бүген алар студиябызның кунаклары. Хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көннәр. Менә бу атнаның зур, матур, шуннан да үзенчәлекле бай тарихы бар икән бит. Әйе, бу балалар китабы атналыгы, ул бит инде бөтен Россия күләмендә уздырыла торган бик зур шундый балалар китапханә эшчеләре, балалар китапханәләре һәм безнең китап укучыларыбыз көтеп ала торган бик зур бәйрәм. Ул бәйрәмнең бик бай традициялары, 80 елга якын тарихы бар. Беренче тапкыр балалар китабы атналыгы сугыш елларында, дәһшәтле елларда балаларның рухын күтәрү өчен балалар язучылары Лев Кассиль инициатив теләге белән инде аның тәкъдиме белән 1943 елда Мәскәүдә уздырыла. Менә шул чарада бик күп балалар язучылары очрашуга киләләр, үзләренең әсәрләрен укыйлар, балаларның күңелләрен күрәләр, кызыклы викториналар уздыралар. Һәм әлбәттә, чараны уздыручылар үзләре дә моны таный, бер генә көн безгә балалар белән аралашырга җитми. Китапка аңа бигрәк тә зур игътибар кирәк һәм аны 1946 елдан атна итеп уздыра башлыйлар. Безнең Республика балалар китапханәсендә беренче тапкыр менә бу балалар китабы атналыгы шундый күләмле, матур булып 1946 елда үткәрелә. Һәм быел күрәсезме, менә 75 ел дип әйтергә мөмкин. Беренче тапкыр китапханәбездә шундый матур атналык үткән. Нинди чаралар белән шатландырасыз? Әйе, менә безнең Республика балалар китапханәсендә инде 23-ннән алып 27 мартка кадәр төрле чаралар үтәчәк. Һәм инде монда төрле викториналар, язучылар белән очрашуларның, мәсәлән, 23 мартта безнең Рафис Корбан белән очрашу көтелә. Һәм шулай китап күргәзмәләре, аның китапларынан шулай күргәзмәләр тәкъдим ителәчәк. Шулай ук 24 мартта Юлия Ивлеева белән балалар язучысы, аның белән дә очрашу көтелә. Шулай ук Ленар Шәйи, Галипҗан Гилман кебек язучылар белән дә очрашулар булачак, һәм аларның инде китап күргәзмәләре тәкъдим ителәчәк, һәм төрле музыкальләштерелгән, театрләштерелгән тамашалар булачак, викториналар булачак, төрле мастер-класслар, һәм инде менә тулырак мәгълүмат безнең рәсми сайтта һәм шулай ук социаль челтәрләрдә барысы да язылган, шуннан күрергә була. Рәхим итегез. Әйе, рәхим итегез. Әгернең сезне истәп әйтәм, безнең әле күренекле танылган балалар яраткан язучыбыз Йылдыз Шәрәпова да булачак безнең очрашуларда. Һәм шулай ук менә без шул авторларның китапларын күрәбез, биредә алып килгәнсез. Алар чыннан да искиткеч матур, әйе. Китап нәшриятының менә Йылдыз Шәрәпованың китаплы киш дигән китабы бизәкле һәм әйтәсем килә, иң мөһиме монда күргәзмәләр һәм язучыларның үзләренең укучылары белән турыдан-туры элемтәсе бик мөһим. Аралашуы, менә төп аның максаты да шул. Балалар белән аларның яраткан китап авторлары, язучылар белән аларның укучыларын очраштыру. Укучылар киләчәкме сезгә? Балалар бакчасыннан киләчәкләрме? Ата-аналар белән балаларны көтәсезме, ничек? Безнең
шаралар төрле мәйданчыкларда була, мәктәпләргә барып та шулай ук. Шулай безнең үзебезнең китапханәдә дә менә төрле чаралар инде. Гаилә клубы бездә эшләп килә. Менә шул гаилә клубында төрле чаралар үткәреләчәк, төрле мастер-класслар. Һәм бик тә кызыклы булыр дип, иншаллах, Алла бирсә, бик тә кызыклы булырга шаптыра. Ә менә бүгенге көндә китапханәләргә йөрүчеләр чыннан да бармы? Без үзебез балам белән без йөрибез. Бик рәхәтләнеп, бик шатланып балам минем кичкенә булам китаплар укый. Шаккатучылар да бар, беләсезме? Ни сез һаман да әле китапханәгә йөрисезме дип. Нигә сорыйм? Чөнки бүгенге көндә китапларны басма рәвештә укып була, шулай ук электрон рәвештә дә укып була. Йөриләрме сезнең китапханәгә? Китапханәгә балалар киләләр. Безнең бик китап фондыбыз бик бай. Шундый матур китаплар белән туплана. Бездә бүгенге заман татар язучыларының китаплары да бик матур. Татарстан китап нәшрияты бастыраларны. Электрон китап дигәннән бит анда бит алар төссез, анда хәрефләр, әйе. Балалар бит алар күзләре белән дә матурлыкны күрергә яраталар. Матур рәсемнәр. Матур рәсемнәр. Менә бит аларның тышлары да үзләренә тартып тора. Аннан соң хәзерге заман язучылары, рус әдәбияты язучыларының да бик күп әсәрләр. Безнең фондыбыз бик бай һәм килгән укучылар шулай дип үзләре дә әйтә. Башка китапханәләрдә тапмаган китапларны сездә табабыз дип шундый фикердә китәләр алар. Әле тагын бер үзенчәлек кергә тиеш, шул турыда да әз генә серне ачып әйтеп китик әле тиздән. Быелгы менә бу атналык бик безнең инде Россия дәүләт балалар китапханәсе Мәскәүдә. Ул аның белән менә бу атналык белән тулысынча үзе җитәкчелек итә. Һәм бигрәк тә менә быел ал хәбәр буларак, анонс буларак менә бу безнең үтәсе барлык чараларның планнарын нәрсәләр планлаштырыла барысы турында да пресс-конференция булды. Мәскәү балалар китапханәсендә Россия дәүләт балалар китапханәсенең директоры һәм безнең китапханә директорыбыз Ирина Дамировна Мөхәммәдгәрәева катнашты ул конференцияда. Һәм менә бу буласы чаралар безнең балалар китапханәсе генә түгел, без бит әле район китапханәләре белән дә бик нык элемтәдә торабыз. Аларның менә балалар белән эшләрен үзебез методик ярдәм күрсәтеп, алар белән бергә хезмәттәшлек итәбез һәм аларда булачак чараларны да без инде менә шул зур Россия күләмендә дип әйтергә була, таныштырдык барысы белән дә. Бик күркәм. Беләсезме, бүгенге көндә китапханәче булыр өчен миңа калса эшне, китапхана эшен бик яратырга кирәк. Әлбәттә шулай, китапханәдә һәркем эшли алмый дип уйлыйм мин үзем дә. Мин дә шулай дип уйлыйм. Чөнки үзеңнең эшеңне яратырга, балаларны сөяргә кирәк, балалар китапханәсендә эшләр өчен. Бездә бик күп балалар, шуңа күрә әлеге үзенең эшен яраткан кеше генә чынлыкта китапханәдә эшли ала. Истәп әйтергә мөмкин. Безнең менә бу балалар китабы атналыгында без районнарда үткәреләчәк чаралар бик күп алар. Аларда да шулай язучылар белән очрашу. Фатил Сафин, Вера Хамидуллина, алар Рәшид Бәшәр, менә алар һәр берсе очрашуларга киләчәк. Минем әйтеп үтәсем килә, Кукмара районында бик зур китап фест дигән книга фест фестиваль көтелә. Бу Кукмара балалар китапханәсенә танылган язучы Сергей Михалков исеме бирелү белән бәйле тантаналар Россия мәдәният фонды тарафыннан оештырылган. Бүген аларның проектлары гамәлгә керде. Бүген балалар иртәгә халык дигән проектта безнең Кукмара балалар китапханәсе лауреат исеме яулап, менә шул Сергей Михалков исеменә лаек булдылар. Бу март айында менә бу атнада Мәскәүдән Россия мәдәният фонды җитәкчеләре көтелә. Егор Кончаловский, менә Михалковның бит инде турыдан-туры ул шул нәсел барып тоташа, Аннан соң Лариса Лужина дип атказанган Россия актрисасы, абруйлы кунаклар булачак. Бу искиткеч ишара. Һәм инде сөйләшүебезне матур бер шигырь белән тәмамласак? Менә бит инде безнең быел туган телләр елы һәм халыкара дуслык елы. Шуңа күрә менә бик матур китап Ленар Шәйхнең. Шуннан туган телем дигән китап белән тәмамлыйсы килә. Туган телем дәү әнинең әкиятендә калган, дәү әтинең догасында уй ниятендә калган. Туган телем әниемнең бишек җырына күчкән, әтиемнең тире тамган бодай кырына күчкән. Туган телем килеп җиткән миңа әнием аша, аның тамыры бабама, әбиемә тоташа. Туган телдә сөйләшәм мин, җыр җырлыйм, дога кылам,
сезне дә ана телендә сөйләшергә чакырам. Искиткеч матур. Мәгънәле шигырьләрегез өчен, мәгънәле очрашуыбыз өчен, эшләрегез өчен гомумән алганда бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар телибез. Рәхмәт бик зур чакыруыгызга. Ә без дәвам итәбез. Соңгы хәбәрләр алдыңгылардан күпкә начаррак дигән афоризм бар. Бу чыннан да шулай микән? Әлеге сорауга җавапны Миназим Сәфәров яхшы белә. Тапшыруыбызны матбугат күзәтү рубрикасы белән дәвам итәбез. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Әлегә уку дигән галәмәт мавыктыргыч сәләтләрен җыймаган тамашачыларыбызны татар матбугатындагы кызыклы язмалар белән танышырга чакырам. Синбикә журналының март саны тулысынча диярлек бүгенге татар хатын-кызы нинди дигән сорауга җавап рәвешендә чыгарылган. Бүген җәмгыятебездә хатын-кызның роле үзгәреп ята. Гаилә учагын сакларга дип яратылган назлы һәм нәзакәтле хатыннар үз алларына алагаем зур максатлар куеп эшләүче эшем кешеләренә әйләнеп бара. Мондый хатын-кызлар ир көйләүне гаилә дип җанатуны кирәк санамый башлады. Шибәр, эшлекле туташлар нигә кияүгә чыгарга ашкынып тормый? Әлеге бик тә четерекле сорауларга төрле яктан килеп җавап аласыгыз килсә, рәхим итеп журналның март санын укыгыз. Хатын-кызларга гына түгел, барыбыз өчен дә йотлыгып укый торган язмалар урын алган анда. Ашның күзе икмәктә дигән сүзләрнең ни дәрәҗәдә хаклы булуын безнең Мираж журналының март санындагы язманы укыганда тагын бер кабат инанасың. Татарстанда гыйнвар аенда 8485 кеше ачлыктан, 1475 кеше тифтан үлгән. Башкортстанда ачлык хәттин ашкан. Авыллар бөтенләй белән кырылалар. Кеше ашау еш очрый башлады. 1922 елда ил буендагы кытчык мал ачлык кытырганда шул чактагы Азат Сибир газетасы әнә шундый язма бастырып чыгарган. Моннан бер гасыр элек татар авылы нинди булган? Анда ничек киенгәннәр, күңелләре нинди булган дигән сорауларга җавапны абыйсы янына, Балташ районының Шыда авылына кунакка кайткан язучыбыз Мирхәйдәр Фәйзи көндәлекләреннән укып белергә була. Рамил Миндияр озак еллар югалып торганнан соң кабат сәхнәгә кайтырга булган. Үз әйтүенчә, артистның яңа сулыш ачылган. Шәһри Казан газетасының атналык санындагы үткәннәрне сагындым дигән язмада танылган артистка кагылышлы бик күп мәгълүмат табарга була. Журналистлар кызык эзләп кенә йөри дип уйлаучылар хаклы түгел. Ватан Татарстан газетасында эшләүчеләр мәсәлән 9 ел дәвамында авыр чир белән көрәшеп аякка баскан 14 яшьлек Анель Имамиевның эш хыялын тормышка ашырга булганнар. Үсмернең беренче теләге яраткан җырчысы Салават абыйсы белән якыннан аралашу. Әлеге гыйбрәтле язманы газетаның җомга саныннан табып укый аласыз. Тормышта кыйлазны ялтмаска ярдәм итүче сыйфатлы матбугат чаралары күбрәк булсын иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Тур эфирда Хәерле көн Татарстан тапшыру матур көн файдалы атна теләп калып дәвам итәбез. Данлыклы Камал театры гастрольләргә җыена. Гадәттә театр гастроль афишасына иң уңышлы спектакльләрен кертә. Тамашачылар белән очрашуны театр артисты Миләүшә Шәйхетдинова да зур түземсезлек белән көтә икән. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез Миләүшә? Исәнмесез, хәерле иртәләр. Көтәсезме гастрольләрне? Әлбәттә, мин бер качанда тормышымда 1 ел гастрольгә бармыйча торганым юк иде. Менә 1 ел булды безнең бу менә пандемия өчен инде. Шуңа күрә без хәзер Алла бирса апрель айында гастрольләргә чыгабыз. Татарстан буенча әлегә генә инде. Аннары соң өметләнәм, зур-зур тормышлар рәтләнеп, зур-зур гастрольләргә тагы да чыгарбыз. Кайсы районнарда булырга ниятлисез? 13 апрельдә без Минзәләдә булабыз беренче көн. Аннары 14-ннән алып 18-нә кадәр Чаллыда һәм 19-ннан 20-се, 19 һәм 20-се Әлмәт шәһәрләрендә булачакбыз. Иң хәзер менә популяр һәм яңа спектакльләр, премьералар Өйләнәм тат, Санаулы кичләр, Хуш авылым, Сагынырсызмы, Сүнгән йолдызлар һәм хәтта балалар өчен дә спектакльне алып барабыз без. Мендәр әкияте дигән. Тамашачылар өчен тамашачылар иң яратып өлгергән спектакльләр. Име? Һәм тамашачылар бик күп йөри торган спектакльләр. Казанда кайсы бер спектакльләргә билет алып булмый торган, менә аншлаг белән бара торган спектакльләр. Тагын бер хәбәр ишеттек, Миләүшә, безнең танылган режиссерыбыз Фәрит Бикшәнтаев быел үзенә курс яшәгән икән. Әйе, Алла бирса, театр училищесында мин үзем Фәрит абыйның беренче курс укучысы. Шуңа күрә дә килдем бүген сөйләргә, ничек укырга Фәрит абыйда кызык икәнен сөйләр өчен инде. Үзем мин, мәсәлән, хәзер әйтеп китәм, 1 июньнән документлар җыела башлый театральный училищеда. Һәм аннары соң мин уйлыйм көннәр билгеләнәчәк. Шунда барып, нәрсә икән ул, ничек укып була икәнен, укучыларның менә теләге булган кешеләрнең барып күрергә мөмкинчелеге булачак.
Беренче чиратта нәрсәгә игътибар итәләр? Менә бу комиссия алганда шул ук менә Фәрит нәрсәгә игътибар итә? Фәрит абый, әлбәттә, син ачык булырга тиеш, дөньяны яратырга, укырга теләгең булырга тиеш, һәм әлбәттә талантың булырга тиеш. Шигырь әзерләргә кирәк, мәсәл әзерләргә кирәк, прозадан әсәр әзерләргә кирәк кичкенә генә. Ул бик характерный булса да ярый, теге синең төрле яктан сине күрсәтер өчен музыкаль әсәр әзерләргә дә кирәк. Шуңа күрә ләкин анда алар сиңа төрле тагын әле этюдлар бирәчәкләр, син аны уйнап күрсәтәсең. Мин үзем хәтерлим нәрсәгә игътибар иткәннән дигән. Мин үзем җылап кайттым, мине кабул иткән җылап кайттым. Әни анда шундый матур кызларны төшереп калдырдылар дип җылап кайттым мин. Алар өчен борчылдым. Чөнки нәрсәгә игътибар иткәннәрен актер бит ул төрле булырга тиеш. Шуңа күрә анда синең төрле сыйфатларың булырга тиеш. Шуңа күрә монда менә һәр кеше үзем булдырам дип килсә, миңа калса, менә шул мин булдырам, миңа бу кызык, минем теләгем бар дип килсә, шул иң беренче чиратта кирәктер дип уйлыйм. Әлбәттә татар теле, ләкин татар теленә дә өйрәнеп була, әгәр дә тел син аңлыйсың икән, аны да теләгең булса, әлбәттә өйрәнеп була. Һәм укулар иң мөһиме, алар бит театрда баралар. Син шул вакытта театрда, кече залда, шунда артистлар янында, мин үзем 2нче курста инде менә спектакльдә уйнадым. Шуңа күрә бу бик кызыклы, иң минем яраткан һәм иң кызыклы вакытым тормышымда менә ул уку еллары. Артист булырга күп кеше хыяллана бит инде, Миләүшә. Һәм инде конкурста, иҗади бәйгеләрдә шушы катнашуда зур булачактыр дип уйлыйм мин. Әгәр дә менә бу беренче киле бәйгеләрдән узмасаң, хыялыңнан баш тартырга микән, әллә инде барыбер дә тырышып караргамы? Юк, бик атаклы актерлар да Мәскәүдә хәзер менә зур йолдызлар, аннан алды да зур йолдыз булган актерлар, алар әйтәләр, кем 7 мәртәбә, кем 5 мәртәбә килгән имтихан бирергә. Моның өчен бу сиңа тагын бер тәргиш кенә булырга тиеш дип уйлыйм мин. Үзең өстендә эшләргә, үзеңнең хыялыңны тормышка ашырырга. Мин өметләнеп калам, безнең яшьләребез, безнең театрга киләчәкләрдер. Театральный училищеда укып безгә, аннары соң безнең театрда эшләп күрешергә. Сезнең труппагызны шулай Алла бирсә шулай дип насыйп булсын. Шулай булсын. Фәрит Бикшәнтәевнең биргән иң кыйммәтле дәресләре сезнең өчен? Иң кыйммәтле дәресләр ул, Фәрит абый, син тулысынча театрга бирелергә тиешсең. 1 минутың да синең буш булмый, шунысын әйтә алам. Монда һәр вакыт театр белән генә мавыгып, театр белән кызыксынып, әдәбият, кино, музейлар белән кызыксынып, шуның белән генә яшәргә кирәк. Рәхмәт сезгә бүгін килеп безнең белән көнегезне башлаганыгыз өчен уңышлар телибез. Сезне сәхнәдә шулай бик яратып карыйбыз. Алдагы көннәрдә дә күргә насыйп булсын үзегезне. Рәхмәт, сау булыгыз. Бүгенге менә шулар, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.